Dünyabыз ул бик цинизмга бирелгән һәм бу мәнфәгатьләр кайгыртучы майдан. Менә шундый шартларда безнең менә татар халкында милли эгоизм хисен үстерү мәсьәләсен күтәрергә кирәк. Чөнки һәр кайсы үз мәнфәгатьләре өчен кан кую дәрәҗәсендә көрәшә. Менә шундый шартларда кызганыч ки, халкыбызның күп өлеше милләт турында уйларга ашыкмый. Ул гел интернационалист булып кала, яки коммунистик үлчәмдә булсын, яки ислами үлчәмдә булсын, яки россиян үлчәмендә булсын. Безнең күбебезнең кардәшләребезнең әле менә бу милләре фикерләү дәрәҗәсе менә минемчә шундый артык. Мин әйтер идем аны ялган интернационаллык белән агуланган. Менә шуны без аңласак, минемчә без үзебезнең урыныбызны, мусульман өммәтендә урыныбызны җиңелрәк аңлар идек. Югыйсә biz инде шуны аңламасак, гел аутсайдер, гел отып калучы гына булып кала бирәчәкбез. Инде Россияга килгәндә дә минемчә менә безнең халкыбызның мәнфәгатьләрне, бигрәк тә татар теле культурасы җәһәтендә лоббистлык җитми безгә. Безнең үзебездән уйларга кирәк оештыру ягыннан. Менә бу үзебезнең телебез, мәдәниятебезне лоббилаштыру. Менә безнең оештыру ягыннан структураларыбыз, махсуслашкан технологияларыбыз юк. Югыйсә, менә татарларны мин әйтер идем, кая гына барма, нинди генә губернатор белән күрешмә, нинди генә министрны күрмә, алар бөтенесе безне яраталар. Ну, хөрмәт итәләр. Чөнки татар халкының Россиядә урынын бөтен кеше аңлый. Без исә менә бу мискенлек, интернационалистлык, соңгы нәрсәне башка кешегә бирү психологиясы курбаннарыбыз. Менә әгәр инде без үзебез бу дөнья жестокий дөнья. Монда үзең өчен көрәшергә генә кирәк дип аңласак, минемчә менә бу бик зур адым булыр иде алга. Әгәр инде без үзебез аңласак, һөҗүмчән булсак, көрәшсәк, безнең телебезне дә, мәдәниятебезне дә, татар икәнебезне дә бөтен кеше аягүрә басып, алкышлап каршы алыр. Рәхмәт.